дирек алар тапқыр, алар береге жеңу яуларға деп жиылғанар. Сөз біздің қатынашылар турында. Алар енді ойынның башланғанын зорығып күтіп тұралар, һәм алар береде олғышлар. Менә шулай кер, алар деп сөйләшергә туры килде тапшыру башында ни өчен? Чөнки әлегә кадәр сез безне үзегез белән таныштырмадыгыз. Шундый мөмкинлек нәкъ менә алдагы мизгелләрдә сезгә тапшырыла. Рәхим итегез. Минем исемем Зилә. Минем исемем Алсу. Минем исемем Инзилә. Безнең команданың исеме Мизгел. Ни өчен мизгел? Матурсыз чынлыкта мизгел. Әнә бит сез командаға исем биргәндә, ниндидер өмет белән кушасыз әлеге исемне. Русча әйтмешли, как корабль назовешь, так он и поплывет. Менә сез әлеге сәяхәткә нинди уйлар белән чыгасыз? Без командаға бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Көндәшләргәме, үзегезгәме? Үзебезгә. Үзегезгә. Көндәшләргә нәрсә теләр идегез? Көндәшләргә дә шулай уңышлар телибез инде. Димәк, һәр атыгызга да сез бүгенге уенда уңышлар телисез. Инде үзегезгә шәхсән менә асыл син нәрсә теләр идең бүгенге уенда? Мин үземнең командага бары тик уңышлар гына һәм дуслык, җиңәрлек итеп уйнарга. Димәк, менә шундый настрой, шундый уй фикерләр белән керәсез әлеге уенга, дуслык җиңсен дип. Мен касачынан да нәтиҗәләрнең дә сөенечлесе дуслык җиңү, чөнки ике команда җиңүче булып таныла, барысы да шатланып чыгып китә. Әмма шунысы да мөһим, аның уенның әз генә кызыгы калмый шикелле. Җиңүче булганда, әлбәттә, аның кызыгы да бар, аның ниндер үзенең тузы бар. Шулаймы? Бүгенге уенда мин сезгә шулай уңышлар телим, сезнең теләкләргә кушылам, һәм әлеге алкышлар махсус сезнеке. Безнең командасы һәм күчәбез көндәшләргә. Минем исемем Рүзәлә. Минем исемем Зилә. Минем исемем Нәфисә. Һәм безнең команданың исеме Мирас. Мирас командасы бүген шулай ук. Безнең студиябызда. Ни өчен сез Мирас? Матур сүз. Матур сүз булганга. Кайсы сүз ямсыз? Бүтәнсе дә үзенчә матур. Менә мәсәлән, кагаз сүзе. Матурмы? Инде яктан карасак, әйе. Матур. Нишан айтасыз, кагаз түгел. Шыршы түгел. Чөнки Мирас башка сүзләргә караганда ничектер матурак һәм ничкәрәк яңгырый. Ничкәрәк яңгырый һәм мәгънәсе дә аның тирәнрәк, ничкәрәк фәлсәфи яктан да тагын да киң дип әйтик. Аңлашылды. Бүгенге уенда нәрсә телисез үзегезгә? Нинди уйлар, фикерләр белән килдегез? Үзебезгә уңыш телибез. Безнең командага алга барырга һәм көндәшләребезгә шулай ук та җиңәргә уңыш телибез. Менә сез көндәшләргә җиңү теләдегез, ә үзегезгә теләгәндә бер дә җиңү турында сүз куптармадыгыз. Үзегезгә җиңү телисезме? Телибез. Мин һәр атыгызга да җиңү телим. Бүгенге уенда инде сезнең белән таныштык. Рәхмәт килүегезгә. Мирас командасы һәм алкышлар сезгә. Уенны башлап җибәрер өчен барысы да әзер, ягъни 4 тур сораулар һәм биремнәр. Нәкъ менә шунда әзер булып тора һәм инде безнең катнашучылар да танышу өлешен тәмамлады. Димәк, без күчәбез беренче турга, безнең белән калыгыз. Хөрмәтле командалар, сезгә мөрәҗәгать итәм. Без Тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыруның беренче турын башлап җибәрәбез һәм бу өлештә без сезгә 12 сорау әзерләп куйдык. Сорауларның барысы да төрле темаларга караган һәм шунысы да мөһим. Сезгә иң элек әлеге темаларны истә калдырырга кирәк булачак. Берничә мизгелгә без аларның барысын да экранда күрсәтербез. Игътибар белән карагыз, истә калдырыгыз. Һәм инде соңыннан сорауны, шакмакны, ягъни теманы сез үзегез сайлап алачаксыз. Һәрбер дөрес җавап бу очракта 1 балл белән бәйләнә. Димәк, сезнең барлыгы 6 балл туплау мөмкинлегегез булачак. Сөйләштекме? Игътибар экранга. Бүген беренче турга әзерләнеп куелган темалар сезнең каршыгызда. Карыйбыз. Музыка, спорт, математика, әдәбият,
Казан, география, юл белгілері, милли ошлар, Татарстан, Габдулла Тукай ижаты, һөнәрләр һәм зоология. Әнә шундый темалар тәкъдим ителгән сезгә бүгенге беренче турда. Ягез, кайсы команда башлый? Без башлыйбыз. Мирас команда сездән башлап җибәрәбез әлеге уенны. Кайсы теманы, кайсы шахматны сайлыйсыз? Без өчне сайлыйбыз. Өченче теманы сайлыйсыз сез, бирдә яшеренгән фән? Математика. Фәннәр пашасы математика кайсы томга чагыштыру билгесе? Чагыштыру билгесе. Беренчесе. Беренчесен сайлап алыгыз, карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез, дөрес җавап экранда, бер бал сезнеке. Менә шулай рәттән барабыз һәм сезгә күчәбез мизгел командасы. Без 5-нче санны сайлыйбыз. 5-нче санны сайлыйсыз сез һәм бирдә бүген яшеренгән тема игътибар экранга. Дуслар, Казан кайсы рус патшасы 1871 елда Казанда кунак булып киткән? Александр II, Петр I, Павел I, Александр III. Без беренче җавапны сайлыйбыз. Ягъни Александр II. Александр II дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Һәм дөрес җавапны күрәбез, ул экранда аерым төс белән билгеләнгән һәм шулай Александр II-нең портреты. Кабул иттек. Дәвам итәбезме? Дәвам итәбез эшне көндәшләр белән. Без 4-не сайлыйбыз. 4-нче санны ачабыз һәм игътибар. Әдәбият темасы булырга тиеш, нәкъ шулай кайсы жанр эпик төргә керә? Шигырь, әкият, комедия, драма. Әкият. Кабул иттек, карыйбыз, тикшерәбез. Кызу темпта барабыз һәм дөрес җавапларны алабыз. Иң мөһиме, мизгел командасы. Без 7-нче санны сайлыйбыз. 7-нче сан. Игътибар экранга, 7-нче сан. Һәм бүген бирдә яшеренгән тема юл билгеләре. Кайсы билге кисәтүче? Бу билге нәрсәне аңлата? Якынча аңлатып бирергә кирәк булачак сезгә әлеге юл билгесен. 4-нчесен сайлыйбыз. Бирге кисәтүче 4-нче җавап дип уйлыйбыз. Ул нәрсәне аңлата? Хәрәкәт тыела дигәнне аңлата. Сезнең җавабыгызда да бит инде аның дөрес түгел икәнен аңлашыла, чөнки сез үзегез тыела дисез. Ягъни тыелгач, ул тыючы юл билгеләр рәтенә керергә тиеш иде. Әмма без кабул иттек, сезнең җавапны инде хәзер дөрес җавапны белер вакыт килеп җитте. Дөрес җавап беренче сан белән билгеләнгән иде. Кызганыч, дөрес җавапны ала алмадым үзегездән. Юл тарая дигәнне аңлата һәм шуның турында кисәтеп тора ул хәрәкәт итүче машиналарны һәм әлбәттә алып баручыларны. Без 6-ны сайлыйбыз. 6-нчы сан, 6-нчы тема бүген бирдә яшеренгән. Нәрсә икән ул? Карыйбыз география. Кыргызстанның баш каласы кайсы шәһәр? Баку, Бишкек, Ташкент, Кишинев. Без 2-нче номерны сайлыйбыз. Ягъни Бишкек. Бишкек дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Әлеге сорауның дөрес җавабы экранда 2-нче сан белән бирелгән иде һәм 1 балл сезнеке. Мизгел командасы дәвам итәбез. Без 9-нчы санны сайлыйбыз. Игътибар экранга 9-нчы шахматны ачабыз һәм җавап бирергә тырышабыз. Карыйбыз. Татарстан. Кайсы елга Татарстан аша ага? Иртыш, Сакмар, Ык, Ерүзән. Кайсы елга Татарстан аша ага? Иртыш, Сакмар, Ык, Ерүзән. Без 3-нче җавап дип уйлыйбыз. Ык дип уйлыйсыз. Кабул иттек сезнең җавапны, инде хәзер дөрес җавапны белер вакыт килеп җитте. Игътибар экранга, әлбәттә, Ык иде әлеге сорауның дөрес җавабы һәм 1 балл сезнеке. Кызлар, 10-нчы сан һәм 10-нчы сорау. Ачабыз әлеге шахматны. Габдулла Тукай иҗаты. Габдулла Тукайның эш беткәч уйнарга ярый шигырендә вакыйга елның кайсы фасылында бара? Билгеле 4 вариант җавап бирелгән, башкалары булырга да мөмкин түгел. 3-нче. Ягъни Җәй. Җәй дип уйлыйсыз сез, карыйбыз. Дөрес җавап экранда аерым төс белән билгеләнгән һәм хаклы рәвештә 1 балл сезнеке. Кызлар, алга таба күчәбез. Без 8-нче шахматны сайлыйбыз. 8-нче шахматны сайлыйбыз, карыйбыз, дөрес җавапны бирергә тырышабыз. Бүген тәмле темаларның берсе милли ашлар кайсы? Ризык, казак халык ашы, щи, бишбармак, пилмән, шницель. Без 2-нче җавап дип уйлыйбыз. Ягъни бишбармак.
E'tibor bilan qaraymiz ekranga. Diri javob ayrim tiz bilan belgilangan bo'lashaq ham ayrim tiz bilan belgilangan javob naq mana 5 barmoq. Shiratdagi so'rovga, shiratdagi temaga ko'chamiz. Biz 12-chi shaqmaqni so'ylaymiz. 12-chi shaqmaq e'tibor bilan qaraymiz ekranga. Qaysi tema yashiringan? Zoologiya. Xatirlaysiz, shunda zoologiya. Qaysi jon egasi kemiruvchilar atradiga kira? 4 variant javob: baqa, qunduz, kirpi, tilka. Qunduz. Qunduz deb o'ylaysiz siz e'tibor ekranga. Ham qunduz haligi so'rovning javobi. Biz birni so'ylaymiz. Qaraymiz ekranga birinchi shaqmaqni ochamiz. Muzika. Qaysi muzika o'yin quroli? Qilli, klarnet, kontrabas, fleyta yoki akordeon. Biz ikkinchi javob deb o'ylaymiz. Kontrabas. Qabul etamiz. Kontrabas qilli muzika o'yin quroli. Onun surati shulay bor birida ekranda ham diri javob albatta sizniki. Miras komandasi so'nggi so'rov qolib borasiz sizning uchun. Qaysisini saylaysiz? Ikkinchisi. Ikkinchi tema. Ikkinchi tema ham birda sport. Tanishingizlar deb ishonamiz. Qaysi sportchi tanilgan figurali shuv ustasi? Marat Safin, Daniel Sadriyev, Alina Zahitova yoki Albina Ahatova. Uchinchisi Alina Zahitova. Alina Zahitova deb o'ylaysiz, qaraymiz ekranga. Tanilgan sportchi figurali shuv ustasi yo'qishimiz Alina Zahitova ekranda 3-son bilan berilgan edi ham 1 ball sizniki. So'nggi so'rov qolib bora bu ilishda Mizgil komandasi u sizniki. Hunarlar. Qaysi hunar biologiya fani bilan bog'li? Agronom, animator, arxeolog, arxitektor. Biz birinchi javobni so'ylaymiz. Agronom. Agronom. Qabul etdik sizning javobni. Ham javob diriz. Qizlar, javoblar bor. So'rovlar tamam. Demak biz birinchi turni tugallaymiz. Afarin. Hurmatli komandalar, birinchi turdan so'ng esa poltaga 5 ham Miras komandasi haliga oldi. Biz ko'chamiz o'yinimizning ikkinchi turina. Topshirig'imizning ikkinchi turini boshlab jiberamiz. Hammaga erishdi. Bizning komandalarga birinchidan jitis bo'lirga kerak. Ikkinchidan logika kerak bo'lacak. Üçüncüden asosiyativ fikrlar da kerak bo'lacak. Ne için? Chunki bu ilishda biz to'bashmoqlarni shu kichkinagina rasmlar yordamida yashirib qo'ydik. Anglashilami? Barliq rasmlar narsadir bo'lsa anglata ham olar. Biz bergan predmet kishi yoki intersifat bo'lirga mumkindir. Shuning bilan bog'liq bo'ladi. Birinchi rasmdan tanib olsangiz 3 ball sizniki. İkinci resimden tanıb olsanız 2 ball sizniki. Üçüncü resim ochilsa biz bari birgina ballni o'ynatabız. Hamda shunisi da muhim. Bilgan komanda shunda temaga bosirga tegish bo'lacak. Qizil tusi temaga bosamiz. Olsusin ham shulay hurmatli qadrdoshlar siz. Biz ko'chamiz ikkinchi turga ham birinchi birim hurmatli do'stlar Totar yozuvchisi. Totar yozuvchisi. Totar yozuvchisi, dramaturg. Ham sizning uchun mana shunday podskaska. Mizgil komandasi Aliskar Kamal. Aliskar Kamal deb o'ylaysiz siz. Ne uchun? Anda zangar shal suratlangan. Ayya, shunda zangar shal suratlangan. Ammo ne uchun Aliskar Kamal ekan u yorar, balki Aliskar Kamal shundagi teatrda ko'rsatilganga shulay o'ylagansizdor siz, ammo javob berish tugul. Ko'chamiz kundash komandaga bormi versiya? Karintinchi o'rin deb o'ylaysiz? Karintinchi o'rin deb o'ylaysiz. Ne uchun? Chunki bu dramasi. Uni asari qaraymiz ekranga. Dir javobni bilamiz. Ikkinchi rasmda narsa shigar edi agarda. Narsa bu qizlar? Qozon ham? Silgi. Qozon silgisi. Uchinchi rasmni ochamiz.
Кәрим Тинчурин исемендәге театр бинасы һәм инде 4-нче рәсемдә дөрес җавап Кәрим Тинчуринның портреты. Дөрес җавап бар, дөрес җавап сезнеке. Мирас командасы һәм 3 балл шулай ук сезнең командагыз файдасына китә. Алкышлар. Һәм инде без күчәбез 2нче биремгә. Россиядәге өлкә. Россиядәге өлкә, игътибар экранга. Димәк, Россиядәге өлкә турында сүз алып барабыз. Без беренче рәсемдә шәл күрәбез, шулаймы? Димәк, ничек тә булса, ул шәлләр белән танылган булырга тиештер. Алга таба күчәбез. Икенче рәсемне ачабыз. Әлеге өлкәнең гербы сезнең каршыгызда. Беренче рәсемгә игътибар итсәк, шәлне русча ничек атыйлар? Шаль яисә пуховый платок. Бәлки ниндидер җырлар хәтерлисездер сез. Беләсездер, бәлки ишеткәнсездер. Өченче рәсемне ачабыз һәм биредә Мирхайдар Фәйзи. Буларның барысында нәрсәдер берләштерә. Мирас командасы рәхим итегез. Без Нижегородский өлкәсе дип уйлыйбыз. Нижегородский өлкәсе. Түбән Новгород. Юк, дөрес түгел җавап. Көндәш командага күчәбез. Без Оренбург өлкәсе дип уйлыйбыз. Оренбург өлкәсе дигән җавапны кабул итәбез һәм игътибарды 4нче рәсемгә. Оренбург өлкәсе турында сүз бара иде әлеге сорауда һәм 1 балл бу очракта сезнеке. Алкышлар. Ни өчен беренче рәсемне күргәч тә сез берәр версия бирмәдегез? Оренбург шәлләре танылган, Оренбургский пуховый платок дип җырлыйлар хәтта. Менә шулай, мен 1 баллны тупладыгыз. Афәрин, һәм шуның белән икенче турыбыз тәмам, хөрмәтле дуслар. 2 турдан соң исәп 9-га 6 һәм Мирас командасы әлегә алда. Тапшырубызның 3нче өлешен башлап җибәрәбез һәм бирдә без катнашучыларга хәтер сәләтләрен тикшерер өчен рәсемнәр әзерләп куйдык. Рәсемнәрдә төрле предметлар, сыйфатлар, формалар, саннар булырга мөмкин. Сезнең төп бурычыгыз барысын да истә калдырырга, чөнки соңыннан шушы рәсемнәргә нигезләнгән сорау яңгыраячак. Шунысы да мөһим. Бу очракта без шулай ук тизлеккә эшлибез. Ягъни кайсы команда дөрес җавапны белә, шул команда тизрәк төймәгә баса һәм 1 баллны туплау мөмкинлегенә ия була. Сөйләштекме? Бергәләшеп карыйбыз рәсемнәрне. Hürmetli командалар, рәсемнәрне карап чыктык. Инде хәзер сорау яңгыратырга вакыт килеп җитте. 3нче рәсемдәге рәссамның баш киеме нинди төстә? Мирас командасы, игътибар. Без зәңгәр дип уйлыйбыз. Зәңгәр дип истә калды. Әйдә без бергәләшеп тикшерәбез. Карыйбыз экранга. Зәңгәр дип уйлыйсыз, шуннан да аның баш киеме зәңгәр. Афәрин. 1 балл сезнеке. Дәвам итәбез чираттагы 6 рәсем. Рәсемнәр тәмам, сорау әзер, игътибарлы булыгыз.
Рәсемнәрдә барлыгы ничә җиләк җимеш санадыгыз? Мирас командасы 6 дип уйлыйсыз сез. Җавап дөрес түгел. Җавап дөрес түгел, шуңа да күрә без күчәбез көндәшләргә. Барлыгы ничә җиләк җимеш санадыгыз? Мизгел командасы. Рәхим итегез. 8 җиләк җимеш дип уйлыйбыз. Сездән җавапны кабул иттек. Инде хәзер аны тикшерер вакыт килеп җитте. Игътибар экранга. Бүтән версиялары юк, без тикшерәбез 8 версиясын. Беренче рәсемдә 3, өченче рәсемдә 2, 6нчы рәсемдә 3, димәк, барлыгы алар 8 һәм 1 балл. Бу очракта сезнеке. Афәрин. 3 турдан соң исәп 10-га җиде һәм Мирас командасы әле дә алда. Без күчәбез хәл иткеч 4нче турга, шуңа күрә безнең белән калыгыз, хөрмәтле дуслар. Хөрмәтле командалар, сезгә мөрәҗәгать итәм. Хәл иткеч мизгелләр килеп җитте. Җиңүченең ачыклар алдыннан безгә ни бара 2 минут вакыт кирәк. Ни өчен? Чөнки һәр командага берәр минут вакыт биреләчәк. Әлеге вакыт эчендә сезгә, хөрмәтле дуслар, бер-берегезгә сүзләр аңлатырга кирәк булачак. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән булачак һәм бүгенге тема авыл. Шартлар да бар. Тамырдаш сүзләрне әйтергә ярамый һәм шулай ук туры тәрҗемәсен яңгыратырга ярамый. Сөйләштекме? Калганы барысы да ярый. Синонимнар әйтергә мөмкин, ничектә булса аңлатырга, җырлап күрсәтергә, биеп күрсәтергә, пантомима ясарга, барысы да ярый, бер нәрсә тыелмый. Шуңа күрә үзегезне иркен тотыгыз һәм бу очракта никадәр бал тупларга телисез икән, шуның кадәр бал тупларга тырышыгыз. Сөйләштекме? Барысы да сезнең кулларыгызда. Мирас командасы, сез башлыйсыз, кайсыгыз аңлата? Ризалә, син каласың үз урыныңда. Зилә һәм Нәфисә, рәхим итегез бирегә. Синең янында яши торган кеше күрше. Кабул иттек. Анда сыерларны соклыйлар. Аблар? Юк, сарай. Өйдә түгел. Көтү? Кабул иттек. Аны күскенә казыйлар. Бакча, җир, бәрәңге. Кабул иттек. Аның белән чай ягалар. Күмер. Агачны итеп. Алга. Аннан машинала йөриләр. Юл. Кабул иттек. Аннан әйберләр сатып алып була. Кибет. Кабул иттек. Алга. Соңгы сүз. Ничен чөнки вакыт тәмам. Шушы урында туктатабыз. Аңлатырга мөмкин. Ул басуны. Трактор, комбайн, урак. Профессия. Комбайн. Агроном. Кабул иттек. Афәрин. Рәхим итегез үз урыннарыгызга, кызлар, алкышлар көндәшләрдән билгеләп. Йөреп чыктыгыз, әлеге турны авыр булдымы? Ризалә, авыр булдымы? Юк. Җаваплылык сизеләме? Менә хәзер барысы да көндәшләрнең ничек җавап биргәннәреннән тора. Уңышлар телибезме аларга? Уңышлар телибез сезгә, хөрмәтле кызлар, һәм чакырабыз сезне студиябыз түренә. Игегезне кайсыгыз? Димәк, Инзилә, син аңлатасың, кызлар, сез аңларга тырышасыз. Аңа балалар мәктәптән соң чыгалар, анда ял итеп була. Балалар мәйданчыгы? Юк, ул вакыт анда балалар ял итәләр. Тәнәфес озын берничә көн барырга мөмкин. Кабул иттек. Анда шәһәр кешеләре авылда яшиләр.
Удача. Кабул иттек. Аннан кіріп була ул тұста тұра. Құпқа. Кабул иттек. Оға. Алға. Бұлын шекелі анда үсімдіклер үсе. Бақша. Yok, o үйде түгел, o урман янында деймін. Басу. Оға. Вақыт тәмам, шуңа күрә бұл соңғы сөз аңлатырға мөмкин, вақыт шикле түгел. Нешебіз, қызлар? Бармы жауап? Қызғаны жауап yok, әмә шулайда сізіне жатап сөзіңіздің урындарыңызға рәхим етіңіз. Һәм әлбәттә оқушылар астында 40 турында сөз барайды. Бу очракта 40, хөрмәтле дуслар, экранда яшеренгән сөз. Йөреп чыктыгыз. Ничек тә булса, авыр булды, кайчак, дөрес җаваплар булды, ялгышлыклар булды, әмма бүгенгә әзерләнеп куелган барлык сораулар һәм барлык биремнәр үтәлде. Афәрин, хөрмәтле командалар. Инде хәзер сез көтеп алган мизгел нәтиҗәләр игълан итү. 4нче тур нәтиҗәләре буенча командаларның берсе 6 балл туплады, инде икенчесе 3 балл туплады. Мирас командасы, котлыйм сезне, чөнки сез 4нче тур җиңүчеләре. Инде гомуми нәтиҗәгә күчкәндә исәп 16-га 10 Мирас командасы файдасына һәм бүген сез җиңүчеләр, хөрмәтле дуслар. Инде без күчәбез сезгә. Мизгел командасы бүген сез көмеш медальле 2нче урында. Шуңа күрә без сезне шулай котлыйбыз һәм матур уен өчен рәхмәтләребезне белдерәбез. Бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдакариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь театрда сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга рәхмәтләребез чиксез. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, бүгенгә Тамчы шоу интеллектуаль күңелле тапшыру үз эшен тәмамлый һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булаша. Киләсе атнада шушы вакытта шушы урында очрашырга насыйп булсын. Исән-имин булыгыз. Акыллы булыгыз. Сау булыгыз.